Xayrlı gün. Biz Көңіл радиосының біздің яшілік жырлары концертіне бағышлаған матбуғат конференциясына йылдық. Һәм менә безнең кунакларыбыз Садыков Шамил Мөхәммәтулы, Тат медиа акционерлык җәмгыяте генераль директоры, Мәхмүтова Лилия Бәшир кызы, Көңіл радио җитәкчесе, Бәрхетдинова Зәйнәп Фазлетдин кызы, Татарстанның халык артисты. Беренче сорау, Шамил Мөхәммәтович, сезгә. Менә бу идея кайчан барлыкка килде һәм сезнең максатыгыз нәрсәдә? Bu ideya Şollu'dan kelip çıktı bu. Bizden bütün Şollu'da Көңіл радиосы işliyor. Ol bik canlı, жылы радио. Anın özünün auditoriyası var. Anın özünün okuşusu var, tınlauşusu var. Mine bizden şu Көңіл радиосы köpten tuguluna юбилей konserti ötkerken Şollu'da. Anda kişi oturga urun joğuyor. Bütün beylikler satılıp bitken edi. Şollu'da güman nedir bir fenomen ol. Anda kişi tuyuna olmay konsertқа еріп. Хамына біз енді шушы жылына көргеш, әлбәтте көптеннен қияллана дирек мына Қазанда шушындай концерт болуын. Чөнки біз білеміз, әлбәтте концертлар Қазанда көп була, ләкин алардың көбісі теге масс-медиа тарафынан шырды-бырды жырдан жиылған, артық қопшы ниндер бір форматтағы концертлар бик көп. Ләкин мына жылы, халықшан жырлы концертлар бик әз деп саныйбыз біз. Çünkü bugün günde auditoriyaga kerek zor sırau 70-ші, 80-ші, 90-ші yıllardağı biz yaratkan bizden yaşlığımızdaki жылы jırlar kerek. Şular turunda biz xeyalandık. Hem Көңіл radiosu için bu büyük zor proyekt. Alар birinci tapkır Kazanda şunday konsert kerge buldular. Hem bu özünün formatı işlerigi boyunca fenomenal. Buruş deyip sanayım men. Hem biz ümitlenemiz o format özünün auditoriyasını tabır. Çünkü her kişi için de anın yaşlığı, anın ol her vaxtda en көңілі vaxt bitinde o. Bizden bu Ramiz, men bizden de 80-ші, 90-ші yıllarını yaratıp yaşayan kişiler şolay bitinde. Andağı muzikаны, jırını ümitlenemiz şu fenomenal konsert bulur deyip. Rahmat. Rahmat. Bizden sorular hali bulur. Лихан, siz aytib ketsəgəz idi, bu programma, bu konsert turunda tügələrək mənə siz nişik kimlərini, qaysı jırçılarını mında şaqırğa jiyinasız, nindi jırlar yonğırayacaq, yaşlıq jırları degəndə siz qaysı jırlarını көз алдында tatasız qoydağızayacaq bu? Hayırlı günler. İndi sizin bilen tağın mənə şuşu binada, şuşu zalda şıraшу mümkünlüğü toda. Көңіл радиосының төп эшчәнлегеннән тыш, әле безнең менә шушы чираттагы эшебез ул концертлар оештыру эшчәнлеге, үзебезгә бер юнәлеш буларак сайладык. Һәм ай сайын без Шаллы тамашачысына нинди дә булса бер проект, концерт, тамаша тәкъдим итеп киләбез. Инде менә шушы Көңіл радиосының 25 еллык юбилее булгач, без инде бу ел үзебезнең алга максат куйдык, республика районнарына, шәһәрләренә дә чыгабыз дип. Һәм Казанга килү безнең иң зур хыялыбыз иде. Әлбәттә инде куркыта да, чөнки беренче тапкыр башкалага киләбез, башкала тамашачысы безне ничек кабул итер? Тыңлаучыларга килгәндә безнең әлбәттә инде Казанда да үзебезнең тыңлаучыларыбыз бар. Кайсы бер районнарда Казанның Көңіл радиосы тота һәм дә инде тыңлыйлар. Шуңа күрә менә шушы хыялларны чынга ашырырга вакыт килеп җитте. Һәм без Казан тамашачысыннан ничектер куркыта дип әйттем бит. Инде Казан тамашачысының затлы икәнен беләбез. Һәм без гади генә концерт тәкъдим итә алмыйбыз башкала тамашачысына. Шуңа күрә уйладык та безнең яшьлек җырлары дип исемләнгән концерт тамашасын тәкъдим итәргә булдык. Бу инде әлбәттә гади генә түгел. Гади генә концерт булмаячак. Менә безнең һәрберебез яшьлекне сагына. Инде шушы яшьлеккә бер генә сәгатькә, бер генә минутка булса да уйлар белән кайтып киләбез. Һәрбер кешенең менә шундый күңел халәте булып ала. Нинди генә яшьтә булсак та, әлбәттә инде менә шушы уйлар, хыяллар яшәтә дә инде безне. Һәм күбебезне әлеге уйлар, хыяллар 80-нче, 90-нчы елларга алып кайтадыр. Менә шушы тормыштагы булган барлык вакыйгалар да нинди дә булса бер җыр белән бәйле була. Нәкъ менә шушы елларга кайтып без әлегә мизгелләрне искә төшерәбез. Бу инде яшьлектә төрле матур вакытлар, матур мизгелләр булган әлбәттә һәркемнең дә.
Мәсәлән, гармуннар уйнатып, урамнар үткән чаклар, җырлар җырлап үткән яшьлек еллары булгандыр. Әниләрнең бергәләшеп, җыелышып кич утырган вакытлары, беренче мәхәббәт, инде яраткан, үзең ошаткан кызыңны беренче тапкыр затып кую мизгелләрен егетләр сагынадыр. Ә инде кызларның беренче тапкыр нинди дә булса бер егеткә гашыйк булып йөргән мизгелләре дә менә шушы вакытларга барып тоташа. Һәм дә инде су буйларында учак ягып утырып таң каршылаулар менә шушы кадерле мизгелләрне сагына һәрберебезнең күңеле. Әлеге матур чаклар, гамсыз чаклар, әти, әни канаты астында булган чакларны искә төшерү менә шушы вакытларга бер ничә сәгатькә генә булса да кайтып килү уңаеннан әлеге концертны башкала тамашачысына тәкъдим итәргә булдык. Инде онытылып барган бүгенге көндә әлеге татар җыр сәнгатенең алтын фондына кергән 80-90 елларда яңгыраган популяр җырларны барларга булдык без әлеге концертта тамашачыга тәкъдим итү өчен. Һәм әлбәттә инде тамашачы кабаттан үзенең яраткан артистлары белән очрашачак. Алар арасында безнең инде республикабызның халык артисты Зәйнәп апа Фәрхетдинова, Зөфәр абый Билалов, Эльвира Хайруллина, Рөстәм Закиров, Гөлдания Хайруллина, Сәгыйд Гыйбашев, Асаф Вәлиев, Асыл Яр, Рәсим Низамов, Зөһрә Шәрифуллина, элекеге заман егетләре төркеменнән Айрат Гомәров та булачак, Илназ Минбалиев, Рамил Миндияр, Зөфәр Хайретдинов, Руслан Кираметдинов, Әлфинә Згамова, Дәниф Шәрәфетдинов һәм дә инде Айфара төркеме шулай ук чыгыш ясаячак. Һәм Мунча ташы эстрада театрында без әлеге концертка чакырдык. Инде сорау тугандыр, ни өчен Мунча ташы эстрада театры? Алар инде күрсәтәчәкләр нәкъ менә шушы 80-90 елларга туры килгән нитидә булса бер үзек. Менә шушы елларга кайтып алу мөмкинлеге булачак шушы күренешне, сәхнә күренешен караганда да. Һәм башкала кунаклары өчен иң зур бүләк булачак, зур күчтәнеч булачак. Әлбәттә инде татар эстрадасының легендасы дип әйтергә кирәк, Дәниф абый Шәрәфетдиновның да безнең концертка килүе, ул бик рәхәтләнеп, киләм диде, бик шатланып кабул итте әлеге тәкъдимне, чөнки аның да башкала тамашачысы алдында чыгыш ясыйсы килә. Һәм яшьләр дә бар, менә шушы безнең исемлектә ни өчен яшьләрне дә сайладыгыз дигән шулай ук сорау турга мөмкин. Чөнки алар нәкъ менә шушы 80-90 елларда популяр булган җырларны шулай ук башкарачак. Бүгенге көндә безнең арада булмаган артистларыбыз, мәшһүр җырчыларыбызның җырларында башкарачаклар. Менә шундый бик матур тамаша көтә тамашачыны. Без инде артистларны әлбәттә җырлардан чыгып сайладык дип тагын бер тапкыр ассызыклап әйтәм. Әлеге кыска гына мизгелләр эчендә бер 3 сәгать вакыт эчендә тамашачы чыннан да менә шушы үткән яшьлек елларына кайтыр һәм дә инде әлеге җылы хисләр әле тиз генә ташламас беребезне дә шушы авыр тормыш мәшәкатьләреннән арган вакытта дип әйтим соң озакка сакланыр. Инде мин тыңлаучыларга һәм барлык тамашачыларга да Казан халкына якын тирә районнарда яшәүчеләргә дә мөрәҗәгать итеп шуны әйтәсе килә. Күңел радиосы инде бер көндә 1 еллык хис тойгыларга бай булган онытылмас хисләр, онытылмас мизгелләр бүләк итәргә әзер. Кайда һәм кайчан икән? Кайда кайчан бу 23 октябрь көнне Уникс булачак, кичке сәгать 5-тә башланып китәчәк. Рәхмәт. Зәйнәп ханым, сез әйтеп китсәгез иде, бу тәкъдимне сез ничек кабул иттегез һәм безнең яшьлек җырларыннан кайсы җырларны башкарачаксыз, әгәр дә сезнең ниндидер сер булмаса. Хәерле көн, исәннәрмесез. Бу проект бик кызыклы, карап торам, әлбәттә. Исән сау чакта менә мәдрәсен җыгансыз. Әле төнлә легендаға әйләнеп бетмәдек. Нигә нәрсә әйтәсе килә? Бик концертлар күп, әлбәттә. Менә сезнең тәкъдимегез, әгәр дә саны чынлап да кызыклы итеп эшләгән икән, бу инде Казан тамашачысына ошамай калмас. Нәрсә әйтәсем килә? Инде феномен, һәрбер чорның үзенең феноменнар белән генә яшәп булмый. Көндәлек матур һәм
югалтмаска кирәк әйберләр бар гел. Феноменальный гына була алмыйм бу тормышта. Эзләр шуңа күрә менә инде бу сезнең күрсәткән эшегез, әгәрдә бер феноменальный эш булса, инде әлбәттә бу бик тә күңелле булыр. Рәхмәт чакырганыгыз өчен. Рәхмәт. Җырлар без инде Зөфәр белән караштырып куйган идек. Акмайларда ак вәгъдәләр, ярангөл. Һәм менә үзебезнең нидән инде сөю җыры дигән яңа җырны тәкъдим итмәкче булабыз. Нәрсә әйтәсе килә, яшьләребез менә көндә шалтыраталар. Зәйнәп апа шул җырыгызны җырлыйк әле. Зәйнәп апа Зөфәр абый белән башкарган шул дуэтыгызны башкарыйк әле ди. Мин әлбәттә каршы түгел, мин риза. Яңаша теге сулыш кертергә кирәк җырларга яшьләр ягыннан. Әмма барыбер инде менә мин үзем уйлыйм, әле инде бу якты дөньяга китсә дә, кайбер җырчыларыбызның җырланып һәм тыңлап туймаган җырлары бар. Аларны алып, яңаша форматта, яңаша нәрсәдә дип инде теге яңаша тавыш белән мин мәсәлән үзем кабул итә алмыйм кайбер җырчыларның җырларын, кайбер җырчыларның башкару белән. Чөнки әле тыңланып туйылмаган менә ул язмалар бигрәк тә радиода инде алар сакланырга тиеш, калырга тиеш, аларның аерым бер сәгатьләре булырга тиеш. Кайтып аларны күрсәтергә кирәк, яңгыратырга кирәк. Әгәр дә без атлап үтеп, менә яңа башкаруда яңаша дип инде аларны атлап үтсәк, безнең тарихтан ул битне атлап үткән кебек. Шуңа күрә менә шулай сәйләннәр кебек озаграк җыелып барсын инде ул матур менә бу безнең халыкны күтәргән, халыкка менә яшәргә көч биргән моңлы, матур, тавышлы җырларны чыгарган кешеләрнең репертуарлары әлбәттә калсыннар. Менә бигрәк тә радиоларда, концертларда ничектер нитә инде ул, менә радио фонд ул бит анда сакланырга тиеш һәм ешрак та кабатланса, минемчә инде начар булмас. Бу очракта безнең бу Акмайлар дигән җыр үзенең миңа бер аранжировка саткан, шул килеш калачак, без аны шул килеш башкарабыз. Һәм шулай ук бу ярангөлне шулай ук инде мин элеккечәрәк башкарам. Менә шундый яңгырашта калдырырмын бу концерт өчен. Әлбәттә үзем дә тик тормыйм, үзем дә яңалык өстендә эшлим, яңа җырлар табып, әлбәттә халыкка җиткереп торасы килә, чөнки нәрсә? Аякка басып киләләр бит. Алалар да җырлыйлар, ул элеккеге җырларны. Миңа нишләргә соң инде? Хәзер бит инде яшьләр белән алар белән ярыша. Ул җырлады, мин дә җырлыйм, юк, мин дә җырлыйм дип тоже йөреп булмый. Шуңа күрә мин инде Зәйнәп апагыз һаман эзләнә, һаман яңа җырлар, яңа теге ни белән аранжировкалар дип әйтик инде теге инструментлар белән дә башкарга тырышам. Авыр инде ул әлбәттә алай итеп башкару, алай итеп җыйнап туплап яңаны тәкъдим итү. Шулай да мин тик тормый барыбер шул теге яңалыкны бүгенге көндә менә күңелемә яткан менә бүгенге халәтемә ятышлы җырларны халыкчан итеп үзенең тавышым белән бормаларын катыштырып бозмыйча ничектер бер яңа әйбер чыгарасым килеп эзләнеп һәм тәкъдим итеп яшим. Ансы да бар. Менә бүгенге көндә шулай. Бу концерт әлбәттә матур усын дип әйтәсе килә. Рәхмәт. Безнең сорауларыбыз журналистлар. Әйе, сез. Хәерле көн, сәхнә журналы Зөлфия Гыйлметдинова. Менә әйтегез әле зинһар, әгәр дә сер булмаса, сценарий авторы һәм алып баручыларны, һәм дә инде Казан каласында тамашачы җыю эшләре ничегрәк бара? Бүген зал ничә процентка тулы, күпме билетлар сатылды? Шундый мәгълүмат бармы сездә? Рәхмәт сораугыз өчен. Безнең инде сценарий дисез, без менә шушы күңел радиосында безнең 12 кеше эшли, аларның күбесе бүгенге көндә килешү буенча эшлиләр. Һәм менә концерт эшчәнлеге буенча без бүгенге көндә 3 кеше шөгыльләнәбез, һәм дә инде аның бөтен оештыру эшләре дә, сценарийлары да барысы да үзебезнең истә, үзебез эшлибез, үзебез язабыз. Инде бүгенге көндә билетлар буенча ничек дип сорыйсыз? Әле билетлар сатуга бүген чыга гына. Чөнки бу эш бик озакка сузылды. Шулай ук аның
барлык оештыру эшләрендә төгәлләргә кирәк иде. Артистлар белән дә сөйләшүләр озак алып барылды. Аннан соң афиша, роликлар барысы да эшләнеп бетеп, менә бүгеннән кассир руда сатуга чыгачак билетлар. Без инде барлык мәйданнарда да реклама җибәреп, аннан соң төрле менә шушы 80-90 еллар җырларына тавыш бирдертеп, социаль челтәрләр аша да актив эшләргә җыенабыз халык белән. Миңа калса узалдылар. Рәхмәт. Зилә Мөбәрәкшина, Татар-Информ. Менә 25 ел дәвамында радионың уңышлы һәм нәтиҗәле эшләвенең сыры нәрсәдә? Бит менә ябылган, төшеп калган татар телле радиоларда булды. Күңел радиосының оешып беренче көннән үк эшли башлаган көненнән үк ул инде үзенең гаҗәеп дип әйтим әле, матур тавышлы, ягымлы тавышлы алып баручылары белән менә шушы халыкның, тыңлаучыларның күңеленә кереп утырды ул радио. Мин үзем дә менә шушы радионы ничектер кисәк кенә ишетеп алып, тыңлап, менә шуңа беренче көннән үк гашык булган кешемен. Күңел радиосының аның беренче көннән үк эшли башлаган көннән үк куйган максаты бер күңелдән икенче күңелгә барып җитү. Менә шушы максатны күздә тотып эшлибез бүгенге көндә дә. Ул максат беркайчан да югалмады, үзгәрмәде. Менә шушы максат безне яшәтә һәм эшләтә. Тыңлаучыларга без бик якын. Менә үзебезнең үзенчәлекле булуыбыз белән без якын. Без башка радиоларга охшаган дип әйтәсем килми. Без башка радиоларга охшамаган, без алардан барыбер аерылабыз. Сөйләм теле буенча да аерылабыз. Әйткән фикерләр буенча да аерылабыз. Аннары соң музыкаль бизәлеш буенча да аерылабыз. Менә шушы барлык барысы да бергә бердәм тәшкил итеп тотып тора безнең тыңлаучыларыбызны. Хәерле көн, Шәһри Казан, Дания Нәгыйм. Менә барлык җырчыларда тәкъдимне теләп кабул иттеләрме? Һәм икенче соравым бар. Һәрбер җырчы үз репертуарындагы гына җырларны башкарамы, яисә элеккеге мәшһүр җырчыларның да җырларын үзләренә алачаклармы бу концертта? Рәхмәт. Әлбәттә, барлык җырчылар да менә кемнәргә тәкъдим иттем, аларның барысы да бик теләп кабул итте. Әлбәттә, мин катнашам дип, әле менә бүгенге көндә дә безнең афиша чыккач, социаль челтәрләргә миңа шалтырата башладылар. Мине дә кертегез әле, мине дә алыгыз әле, минем дә катнашасы килә дип үзләре чыга башладылар. Барысын да әлбәттә инде алып бетерү мөмкин түгел, чөнки шикле, вакыт шикле дип әйтергә кирәк. Һәм җырларга килгәндә, әлбәттә инде алар үзләренең репертуарында булган җырларны гына түгел, элеккеге мәшһүр җырчыларыбызның композицияләрен дә башкарачак, чөнки инде менә әйтеп киткәнемчә, бүгенге көндә Зәйнәп апа да әйтеп китте, күп кенә башкаручыларның җырларын алып җырлаучылар да бар дип. Бу шушы җырларны яңартып та түгел, ул менә үзләренчә тәкъдим итәчәкләр әлеге җырчылар. Әлбәттә, үзләренең репертуарларындагы җырларда шулай ук бар. Мәсәлән, Рамиля Миндиярның, шулай ук аның үзенең бик матур шушы елларда башкарылган җырлары бар. Зәйнәп апаларның бик матур. Әле Зәйнәп апа сезнең зәңгәр кыңгыраулар да бар. Шулаймы? Яхшы. Бик матур җырлар иде. Ярар, күңел радиосын яңгыратып торыгыз инде, ул регионда бөтенләй онытылып бетмәсен инде җырлар. Рәхмәт. Бик әйбәт. Алай. Сорауларыңыз бармы? Зәйнәп ханым, мин сездән сорыйсы килгән иде. Элекке җырлар турында сүз чыккач, күптән түгел генә шундай хәл булды бит инде, андый моңа кадәр дә булганы бар. Әйтик, продюсерлар элекке җырларны сатып алалар да яңа җырчыларга бирәләр һәм башкаларга җырлауны тыялар. Сез менә ничек карыйсыз? Әйтик, сезнең зәңгәр кыңгырауларны кемдер сатып алып, мин генә җырлыйм, сез җырламагыз дип тыйса, сез ничек кабул итегез? Яки бүтән җырларны дип әйтегез? Бер көнне генә шундый бер ни булды. Сөйләшү. Мин бу җырны син дә җырлыйсың икән. Әйе шул, диделәр. Әйе шул, мин дә җырлый башладым әле моны ди. Мин сатып алдыммы? Әйе, сатып алдым ди. Менә ярый, яхшы. Акчасы булгач сатып алсын, җырласын. Булдыра алгач. Ну, кабул итәме халык юкмансын, яңадан кабат. Минем бу яңа сулыш кертү җырларга дигән нәрсәне шул җырларны аласым килә. Халыкта бар шундый җырлар, баяннар белән, үзешчән сәнгать, халык җәүһәрләре
дип әйтерлек җырчылар, олыгайган җырчылар бар, өлкән җырчылар бар, әйме, яшьләр арасында да бар. Менә сәхнәгә басмыйчы бүтән эш белән шөгыльләнеп, җырлап йөри торган, җырланып йөри торган шундый матур җырлар бар. Менә шуларны алып, аның стилен табып, үзенә стиль ясап, тәкъдим итсеннәр. Кирәкми, танылган мәшһүр җырчыларның шул кадәрлек җырларын алып, аны башкару нигә башкарырга, шул тавышы булмаган килеш аны тартып чыгара алмагач, аңарга ябышмасын. Килеп җитер шундый көн, менә аның тавышы бар икән, аны, мәсәлән, Хайдар абыйныкын алып чыгарлык, аңардан да яхшырак иде башкарлык җыр. Җырласын, мәсәлән, әйме, бар икән Хәниянең моңыннан да матуррак, мәсәлән, җырны күрсәтәлә икән, җырласын, тотынмасын аңарга, менә мин дип, үзенең стилен булдырган икән, үз стилендә барсын. Кирәкми. Эзләнсеннәр, халык арасында югалып калган, бүтән өлкәләрдә булган җырларны. Менә шуларны табып, менә яңартса, мин аларга алкышлар идем. Булай, инде күп сәхнә тоткан кешенең чырайына китереп суккан кебек, китереп, ул китергә өлгерми, бер нәрсә булырга өлгерми, алып җырлап яталар. Эшмени шул. Безнең йөзебезне күрсәтәмени кирәкми. Ул кешенең яңгырашында калсын. Менә шулай итеп архив туплана, шулай итеп бит тарих туплана, матур итеп, менә шул җырлар, алар барыбер. Мәсәлән, Фәридә Кудашеваны син бүгенге көнне бәлкем кемнәрдер аңлап тормаса кал, әмма аның үз чорында бар, аның кипән киткән кешеләр бар тавышына, уланы эшкәрткән, улан шундай бәт музыкант белән уйнаган, шул чоргы аһаң белән тапшырган. Бүгенге җырда, мәсәлән, инде мин әйтер идем, яра башкарсыннар инде үзләре алып башкаргач, андый данлыклы җырчыларның җырларын башкарсыннар инде. Күрсәтә алсалар, үзләренә алган икән күрсәтсеннәр. Менә бар халыкта югалып калган шундый халыкчан җырлар. Менә Күңел радиосында андый җырчылар яңгырый. Эшче сферасыннан чыккан, сәхнәгә килеп басалмаган. Әйтәм мин, шундый җырларны чыгарырга кирәк, табырга кирәк, эзләнергә кирәк. Менә шул вакытта мин афарин дирим, менә шунда молодцы булдырасыз, менә булдыргансың дирим. Хәзерге җырчыларның дөресен генә әйткәндә, аларның бер стиле дә юк. Тоталар да, кабатлыйлар да, концерт күрсәтәләр да, бөтенесе берсенә ошаган. Барып карыйсың икән концертларын, утырасың икән. Мин моны эшләгән инде 15 ел, 20 ел элек. Менә шу кабатлану дип тик утырасың. Менә бернинди яңалык, үз стильләре юк җырчыларның. Бүгенге көннең җырчыларның юк. Барыбер ансын да әйтеп үтимәле бер теге. Шулай да инде тормыш бара. Феноменаль нәтиҗәләр эзлибез, феномен эзлибез. Инде булсын. Нәрсәгә туктап торырга ярамый, эзләнергә кирәк, һәркем үзенчә дөрес. Әйтәсем килә, бу феномен дигәнгә. Без инде бер 10 ел элек бәлки Рамис белән бу теманы куптарган бар иде. Татар музыкаль сферасы, медиа бизнесы, ул үз тәртибе буенча эшләргә тырыша. Аларның төп ниятләре акча эшләү. Шушы акча эшләү музыкаль индустриясы кызганча каршы бүгенге татар җырын юкка чыгару белән шөгыльләнә. Чөнки алар бүгенге көндә тыңлаучыга көчләп үстиләр үзләренең шушы медиа бизнесның ниятләрен. Аларның бурычы акча гына эшләү. Аларның бурычы юк музыкаль индустрияны үстерү. Алар менә ул продюсерлар, яңа музыкантлар, аларның эше менә шушы туйлар, корпоративлар да акча эшләү. Һәм алар менә шушы үзләренең шушы индустрия тудырган стилен, стилистикасын, шушы кыяфәтен тамашачыга көчләп үстиләр. Менә шушы вазгыятьтә без үзебезнең чын татар музыкаль тарихыбызны югалтабыз. Менә мин шуннан чыгып, менә бу концертны феноменаль дип әйттем, чөнки монда ният бар, жанлы татар, чын татар музыкасын күрсәтү. Бик яхшы, бик яхшы. Күптән түгел Мәскәүдә булды, 26 августта татар мәдәният һәм сәнгать көннәре булды бит, әйме? Менә шунда оештырганнар концерт. Менә мин мәдәният министрлыгына бик рәхмәтлемен. Чөнки шуның кадәрле итеп нык әзерләнделәр, нык әзерләнгән, анда оркестр, анда хор, анда аранжировка, бөтенесе кушылып, аңарга яңача, менә шуның кадәрлек үзенчәлекле итеп, алар бөтенесен җыеп обрабатывать итеп, менә шулай итеп репетициялар ясап, шундый бер эксклюзив концерт эшләделәр. Менә мин ничә ел сәхнәдә эшләп, менә шушыны күргәчтен шаккаттым һәм шундый дәрәҗәдә эшлисем килә һәм безнең
халыкның моңнарын менә шундый дәрәҗәдә бөтен дөньяга күрсәтәсем килә, күрсәтергә ярдәм иткәннәр өчен, һәм аның өстендә эшләгәннәр өчен бүгенге көндә Ирада Хафизяновага мин бик тә менә ул яктан ничек дип әйтим, ну, благодарна. Монотси менә шундый юнәлештә эшләсәләр, әлбәттә сәнгатьне бөтен дөньяви рәвештә күрсәтергә дә бик ни. Менә шуңа күрә эзләнергә кирәк, һәм бүгенге күңел радиосының мәсәлән менә шушы концерты аңарга шушындый эшләргә тагын кушылып китерлек бер тәкъдим итсен һәм күренсен шунда матур эш дип әйтәсем килә. Сораулар бармы? Әйе. Лилия Башировна, сез бит инде башка районнарда да чыгыш ясадыгыз, концерт белән бардыгыз. Кайсы район тамашачылары бигрәк тә ошады? Һәм Казан тамашачысы нинди булыр дип уйлыйсыз? Кемнәр килер икән сезнеңчә, ничә яшьтәгеләр һәм аларның зәвыклары ниндирәк булыр? Менә шул яктан да сорау бирсем килә. Безнең әле быел гына районнар буйлап менә шушы концерт залларына барганыбыз булмады. Без әле планлаштырабыз гына Орчага, Мамадышка барырга. Инде менә башларга туры килде Казаннан. Иң куркынычыннан, иң куркканыбыздан, иң зурысыннан дип әйтергә кирәк. Тамашачы моңа кадәр без инде үзебезнең якын тирә районнарда концертлар белән йөри идек. Алар шыгырым тулы заллар белән халык җыела иде. Бик яхшы иттереп, матур иттереп кабул итә иделәр. Әле менә безнең афиша чыккач, шушы Казан концерты буенча безгә шалдырата яза башладылар WhatsApp-ка. Шаллыга да яңадан шушы концертны Шаллыда да куегыз әле дип. Инде безнең үзебезнең Шаллы тамашачысы ничектер көнләшеп карый башлады. Нишләп октябрьдә үзебездә юк ул концерт, Казанга алып киттегез бу концертны дип. Казан тамашачысы әйткәнемчә ул бик тә затлы, чөнки Казанда көн сайын концертлар булып тора. Без инде менә шушы үзебезнең концертыбызга 35 яшьтән өлкәнрәк дип әйтимме, әллә аның дөресрәге 45 яшьтән өлкәнрәк булыр микән, 45 яшьтән өлкәнрәк тамашачылар килер дип көтәбез. Инде барыбер менә 40 яшьтән узганнар, алар барыбер шушы елларга кергән кешеләр, һәм алар шушы еллардагы җырларны да барысын да хәтерлиләр. Шулай ук менә яшьлекләренә кайтып килүгә бер сәбәп булыр дип ышанам. Рәхмәт. Сорауга әйләнеп кайтып, Зәйнәп ханым, шул ук темага бер сорыйс килгән иде. Менә күптән түгел Китап радиосының баш мөхәррире белән безнең сөйләшү булган иде. Ул әйткән иде, менә бер әрендә шундый олигарх барлыкка килеп, татарның бер 30 иң яңгырышта булган җырын сатып алып, минеке дип әйтеп башкаларга җырлауны тыйса, без җырсыз да калабыз дип. Сез ничек уйлыйсыз, менә мондай хәл булырга мөмкинме әйтик? Юк, андай хәл мөмкин түгел. Безнең халыкның моңы борынгыдан ук килгән, аның бай бит. Эзләнеп эзләсәң, Казан саңында табырга була әллә нәрсәләр. Алай дип күңелне куркытырга ярамый, күңелне төшенкелеккә бирергә ярамый. Инде мәсәлән, минем җырымны алып җырлый бу җыр дип, мин дә күңелемне төшенкелеккә бирелеп җирсәм, эзләнмәсәм, бу бит инде беренчедән яшәү түгел, икенчедән мин сәнгать кешесе, сәнгать кешесе. Шуңа күрә тукталырга тиеш түгел. Без инде менә әйтәләр, булды, җырлады, җиткән, туктасын, ямаса кортайган инде. Җырчыкларда күбәйгән мәсәлән әйме. Юк, алай дип әйтү кешегә шулай ук дөрес түгел. Без үзебезне үзебез кысабыз. Бик һаман менә минем Зөфәр дә әйтәйин, бигрәк без инде кай вакыт әйтәбез ди, үзебезне кыстырыклыйбыз ди. Никсәң яшәгән сайын кеше, эшләгән сайын бит әле аның опыты, тәҗрибәсе туплана, җыела ул аны. Куядыр. Менә бу сез әйткән олигарх чыгарып, табып, менә шушы, мәсәлән, шушы Мәскәүдә, һәм инде безнең Казанда күрсәткән булды әле экспода да булды ул концерт әйме, мәсәлән, шушындый концертларны җиренә җиткереп эшләп, әгәр дә ул бүтән җирләргә парга тәкъдим итсә, үзенең культурасыннан, үзенең йөзеннән курыкмыйча эшләрне тәкъдим итү үстендә эшләсә, безнең бүгенге көндә телне, моңны саклау, халкыбызны саклап калыр өчен бу бик зур эш булыр иде. Менә андый кешеләр килеп чыкса ни ул? Булса ни, мин дә бик живой оркестрга рәхәтләнеп җырлап җөрәм ничә ел буена. Итәм, башта инде без тотадыр, оркестр белән җырлыйдыр, тере килеш. Менә хәзер бүгенге көндә Мәсәлән, миңа да бик тере оркестр белән җырлыйсым килә. Мәсәлән, менә шуның ише моментлар әлбәттә килеп чыксыннар. Безнең сәнгатебезгә, үзебезнең телебезне саклар өчен ул берсе дә бер качанда зыян булмас, һәм җыр бетмәгән
Жыр бар ул, зәйтән бит эзләнергә генә кирәк. Кабатларга гына ярамый, артыгын бик мавыгырга ярамый. Менә монда бит теге кабатлаудан тыю турында сүз бар. Нәрсә турында? Тыю турында. Мәсәлән, продюсер әле күптән түгел менә аерылмагыз һәм миләшләрем җырын бүтән кеше җырламасын дип бит инде таләп иткән. Тыйсыннар. Менә һәрбер тыюда, һәрбер тарихның бер кискен борылышында ниндидер яңалык туа. Бәлкем ул яңалык туарга бер этәргеч кенә булыр. Менә сезнең фикерегездә бик кызыклы идея бар, бер нинди бер ни бар, этәреш бар. Булсын, нитсеннәр, кысыннар, кушмасыннар. Әмма сәхнәгә урылган кеше үзенең стилен булдырыр. Мин әйткән теге шул Рига әйләнеп кайтып, кызык стильләр бәлкем кызыклы әйберләр килеп чыгыр. Никсон. Нет худа без добра. Без добра. Нет худа без добра. Дөрес әйтәбез халка. Сораулар бармы? Менә сез әйттегез Мәскәүдәге концерт турындаймы? Сез ничек уйлыйсыз? Менә безнең татарда үз татар телендә җырлап, дөнья күләменә, дөнья аренасына чыга алырлык җырчы тусын өчен нәрсә кирәк? Менә сез оркестрны мәсәлән телгә алдыгыз. Андый җырчы бармы? Мәсәлән, Таркан бит инде төркчә җырлап танылды анда. Милен Фармер да шулай, Рамштайн алар мәсәлән французча, немецчә җырлап танылдылар. Татар җыры дөнья аренасына чыга аламы? Татарча яңгыр. Татарча чыга ала, һич шиксез чыга ала. Ә менә бер барьер бар тел, әгәр дә телне белсә кеше, ул барьерны үтсә, ул һәм барыбер сакларга кирәк үзебезнең бурманы дөрес итеп моңнарыбызны, моң дигәннән бигрәк бурмаларны дөрес итеп халыкчан татарча, ул бит безнең канда, менә шушы югалмасын. Югалмаса, әгәр дә дөрес итеп тәкъдим ителсә, бераз инде шәрыктан ерак китмичә барыбер без бит инде бер төрки халыклар, например, барыбер шундый бераз яңгырашта безнең моңнарыбызда бик матур урынны кереп утыра һәм инде әлбәттә яңгыраш табыла әлбәттә аның өстендә эшләргә кирәк. Әлеге дә баягы шул акчасы җитеп җитмәй өстендә эшләргә. Аның мәсәлән җырчы булмаса мин дә продюсер булыр идем. Менә инде мен җырчы белән башлаганчы бик күп фикерләрем, бик күп әйтер сүзләрем, нитергә дә юнәлеш бирергә дә, әмма аңарга вакыт җитми. Әлбәттә, продюсер булып икенче төрлерәк фикерләү белән турырга кирәк инде. Менә шуңа күрә югалмый ул безнең моңыбыз. Бурмаларыбызны сакларга кирәк. Үзебезчә. Бу сорауга аерым утырып сөйләшергә кирәк һәм бик спорный булачак әлбәттә. Һәм бу якта бунда һәр кеше үзенең ягын менә һаман теге нитәчәк, дөрес дип караячак. Әмма нәрсә җиңәр? Аны инде барып күренгәч кенә тегендәге халык кабул иткәннән соң гына белергә була. Менә ретро җырларның, ретро концертларның бит моңа кадәр менә булганы бар, оештырылганы бар. Менә ул аерылама гадәти тамашачы мәсәлән, энергетикасы буенча дип әйтим инде. Сез ничек уйлыйсыз менә? Энергетикасы, барыбер дә менә нәрсә әйтәбез хәзер. Замана бит үзгәрә. Әйме, кеше ничектер элекке ни белән чагыштыра да, бүгенге көннеке белән чагыштыра да, вкус дигән нәрсә ул үзгәрмәскә мөмкин инде. Һәркемнең үзенең бер юк, мин шул элеккечәрәк, менә бизәлештә шундыйрак күлмәк белән, шундыйрак яңгырашта карарым дип әйтүчеләр бар. Бу бит инде спорный. Менә бүгенге көндә тәкъдим итәләр икән, әйме. Әгәр дә бу концертны кабул итәләр икән, менә шу юнәлештә шушындый итеп эшләргә була киләчәктә дә. Бу бит беренче тапкыр гына инде сезнең, әйме. Менә әлбәттә халык моңарга бит инде яңалык эзләп ниндидер бер кызыклы әйбер эзләп киләчәк. Әгәр дә чынлап та сезнең юнәлешегез, сезнең күзаллавыгыз чынлап та бу ни булса, ретро концертларны менә шушылай калдырырга, күрсәтергә тиеш дип эшләнгән булса, инде кабул ителсә, инде әлбәттә шулай барыр. Ретро концертларны бит дискотека типларында үткәрәләр бит инде, әйме. Анда кыз тоже үзенә күрә инде нәрсә өчен бит туплана кеше, нәрсә өчен, бир өченме, җыр тыңлар өченме, ниндирәк итеп тәкъдим булачак инде. Шуңа күрә бу мәсьәләдә сорауга берсрәк җавап бирдем икән, мин сорауның азагын. Менә шушы ретро концертларның тамашачысы дип әйтү мин аерыла башка концертлардан дип әйтү мин. Шашты аерыла инде, әйтеп торасыз бит, 45 яшьтән. Инде әлбәттә. Яшьләр бармы дип сорау мин. Мәсәлән, яшьләр киләме?
ретро концертта Киле да. әлбәттә безнең эзләнгәнне, кызыксынганы, безнең тел белән, моң белән кызыксынган аның читләрсе бүтми инде. Карыйсы килә. Кем апасында, мәсәлән, Гөлдәния апасында карыйсы килә, нисегә ничектер кызыксынганы карыйсы килеп карый инде. Но мин алай әйтәлмим, юк килмәс дип яшьләр, ничек килмәсен инде. Канында татар хисе булган яшьләр килә инде, килә, кызыксына карар инде. Ни карамасын, карасыннар. Ханым сезгә сорау иде шундай, менә бүген яңгыраган яңа җырларның менә монысы ретро җырга әйләнәчәк дигән дип белеп буламы? Ниндидер булса, Зәйнәп ханым, мөмкин булса сез дә Сез миңа сөйләдегез. сез икегез дә җавап бирәсез әле. Лия ханым, менә башта сез әйтсәгез иде. Әйтеп буламы, менә бу җыр ретро булачак, 20 елдан соң кирип калачак классикага дип. Берәр күренеше бармы аның, берәр күрсәткече? Бик кызык сорау. Әйе, Миңа калса, менә барлык җырчыда да түгел. Бу яшьләргә, яшьләр турында әйтәм әле мин, яшь башкаручылар турында әйтәм. Аларның да бик санаулылары гына, бик сирәкләре генә миңа калса, берничә җыр гына кирип калырга мөмкин. Барысы да түгел. Күрсәткече бармы бу? Менә шушы җыр булар дигән шундый ниндидер күрсәткече бармы? Менә ничек белеп була алдан? Әллә белеп булмыймы бер ничек тә? Юк, ул җырны әлбәттә белеп була. Ул бит менә ничектер күңелгә үтеп керә. Күңелгә үтеп кергән җыр, ул берничә елдан соң да бүген күңелгә үтеп кергән икән, ул моннан бер 20-30 ел үткәч тә шулай күңелгә үтеп керердәй буладыр миңа калса. Мин шулай дип уйлыйм, Зәйнәп апа, сез ничек? шулай инде, кайбер менә радиолардан популярлаштырыр өчен, мәсәлән, гел биреп торырга кирәк дигән теге фикерләр дә бар, әйме. Кайбер җырны инде улай биреп тормасаң да, менә үтемле икән. Йөрәккә үтә дә куя, анасын халык эзләнеп йөреп үзе эзләп табып, нитә башлый инде аларны андый үтемле җырлар, алар шунда күренә. Мәсәлән, аңарга инде күрә белергә кирәк. Мәсәлән, менә безнең һаман үзем әйләнеп кайткан башламагыз инде нигә. Зөфәр бер тапкыр шушы мине ян кар булсам каралмам дигән җырны Зөфәр безгә авторап килде. Орча җигете Баязитов, кем әле? Баязитов. И шуннан соң тыңлады да ул аны, баян белән уйнады да, шуннан соң Зөфәр әйтә, бу ди бик популяр җыр була бу, Зәйнәп. Әйдә моны җырлыйбыз диде. Менә шулай булды. Менә кемнеңдер күрә торган бер ни була. Мәсәлән, ул аны шунда күрде. Мин аннан соң әйтәм, әйдә улыйк, җырлыйк дидем инде. Менә чиктер менә ул белмим инде киләсе буынга калырмы юкмы? Бүгенге көндә инде, мәсәлән, мин үземнән чыгып әйтәм инде, шулай булды. Соң әлбәттә, кем кайсы ягыннан күрә инде җырны бер караганда, кемдер сүзенә игътибар итеп, мәсәлән, андый җырлар бар. Өмерләр язмасын шулай булды. Мәсәлән, Акмайлар да, Вәгъдәләр дә барыбер дә матур дип бездән сразу же ничектер. Менә бүгенге көндә дә сорыйлар, рәхмәт. Андый җырлар бар инде. Бик биреп тормасаң да, сирәгрәк яңгыраса да ул күңелдә кала. Һәм кеше шуны эзләнеп йөри инде. Яны үз эшчәннәр эләктереп ала да, шунда җырлар биреләр, ул радиода бирелмәскә дә мөмкин инде. Менә халыкның нинә ничектер үтеп керә дә, ул аны халык арасында нитә, теге распространять итә. Менә шулай. Таралдыра. Бар инде халыкның вкус бит инде төрле. Шулай да халыктан намыннан ярак китмәгән моңнар, алар инде татар җанлыклы кешенең барыбер күңеленә үтеп керә. Ярак китмәскә кирәк, бар моңнар безнең үзенчәлекле бит, аның үзенең татарыбызга гына хас бик матур урыннары бар. Менә бу ничкәлекләрен аны югалтмаска кирәк, андый җырлар барыбер кала. Әйе. Темадан biraz читкә китеп, Зәйнәп ханым, сезгә сорау бирәсем килә. Менә улыгыз Акбулатка сез киңәш тәкъдимнәрегезне, тәнкыйтьләрегезне җиткерәсезме һәм ул аларны тыңлыймы, яки барыбер үзенчә эшлиме? Рәхмәт. Спорлашкан вакытлар да булды. Мен тә моны аңламыйлар, я булмаса әтисе бусы кирәкмәс дип инде шундый моментлар бар. Әмма менә мин аны хәзер мин дәшмим аңарга. Үзенең юлын, үзенең шуңарга кайтабыз бит инде, стиль дибез бит инде. Безнеңчә чиклалу. Үз юлы инде бит, үзенең. Эзләп табырга тырышып, менә бары шул ничектер шул калып белән алып бара. Бу кызыклы.
Аңа күрә спорлашмыйм, ярар. Менә кабул ителсә, кабул ителер дип кенә инде читтән карап йөрим. Тырыша эшли, рәхмәт. Рәхмәт. Сораулар юкмы? Әйтер сүзләрегез калмады? Яхшы. Концертта көтеп калабыз. Һәм мөмкинлектән файдаланып әйтим әле, менә шушы безнең барлык башлангычларыбызны да, барлык проектларыбызны да һәрвакыт хуплап, безне аңлап, безне тыңлап, безгә инде һәрвакыт менә юл күрсәтеп торган өчен, ярдәм итеп торган өчен Шамил Мөхәммәтович сезгә зур рәхмәт әйтәм. Рәхмәт. Килегез. Рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт уңышлар сезгә.